Ватанды хаклаучылар көне уңайнан Мәскәүдә Бөек Ватан сугышы елларында баш каланы хаклауда катнашкан башкорт яугирларына арналган еңеү хакына бердәмлек дип аталган күргәзмә оештырылды. Һаумыгыз, эфирда интервью, студиялы Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикасының Рәсәй президенты янындагы тулы хоклы вәкиле урынбасары Илшат Рахматуллин. Һаумыгыз. Хәерле көн. Илшат Илдусович, шулай итеп Башкортстанның тулы хокуклы вәкиллеге һәм Мәскәү каласы башкортлары шундай зур, матур күргәзмә оештырды. Ул бөек киңүгә башкорт яугирларының индергән өлеше турында нимәләр асыкланды был күргәзмәне әзерләгән вакытта? Әсен әйткәндә, был күргәзмә безнең бер сараларның циклына кереп тора инде. Иң тәүзәнге очрашу безнең среда көнендә безнең тулы хокуклы вәкиллебезгә Башкортстан полкының флагын силәбеләр китереп тапшырдылар. Бүләккә килеп тапшырдылар. Һәм дә четверг көнендә кесе юма дип әйтәм, без үзебезнең сотрудникларыбыз белән, эшчеләребез белән, безнең җәмәгать оешмаларының җитәкчеләре белән бергә Мәскәүдәге булган әлеге вакытта госпиталь ветеранов войналары лечение үткән безнең хаксыларыбызга, якташларыбызны барып күреп, улар белән әңгәмәләшеп, күрешеп кайттык. Һәм дә ул безнең ватанды хаклаучылар көнне арналган саралардан береге булып, ул безнең тулы хокуклы вәкиллегенең исендәге булган интерактив выставка, күргәзмә. Ул күргәзмәне без Мәскәүдәге Пресненский районның яшьләр комитеты белән бергә үткәрдек. Ул интерактив күргәзмәгә яртыһы безнең башкортлар кергән, яртыһы калган халыктар үзләренең халыктар арасы дуслыгын күрсәтеп, һәм дә безнең Мәскәүбезне төрле халыктар яклаганын күрсәтеп эшләнелгән күргәзмә. Ул күргәзмәне эшләгән вакытта безнең яугирләребезнең фотоларын искусственный интеллект ярдәмендә янландырып, һәм дә уларга матур форматтарда китереп, улар үзләренең историясе турында определенный QR-код белән күрсәң, үзләренең история турында һөйләйдер. Һәм дә ул күргәзмәнең иң төп урында булып тора безнең Минигали Шаймуратов генералдың фотоһүрәте һәм дә уның турында рассказ. Гомумән алганда Минигали Шаймуратов дигәндә без уның 112-нче кавалерия дивизиясен идаралык иткән усырын гына күз уңында күбрәк тотабыз, ул бит сынлап та Мәскәүдә хаклауда катнашкан генералларның береге. Димәк, бу ошо турында мәгълүмат күбрәк булып сыкты был күргәзмәлә. Бик дөрес, без ошол мәгълүматка гына күвәһенсә игътибар бирергә тырышкан идек. Шуның өчен ул күргәзмә Мәскәүдә хаксылары дип атала бит инде икенчелектән. Киләсәктә ул күргәзмәне килеп сыха, Өфөгә китереп күрсәтергә дигән безнең ниятебез бар. Зур түземлек белән көтәбез был күргәзмәне. Икенчесеннән уның исеме еңеү хакына бердәмлек дип атала. Бына әле күпме исемнәрдә, күпме оешмаларда телгә алып китте. Ул булган Башкортстан полкының байрагын һезгә китереп иткергән силәбеләр булган. Безнең күршеләр шулай бит, улар белән бердәмлек Россия төбәкләренең башка организациялар белән, бuna Пресня район хакимияте белән дә берлектә эшләгән, димәк. Тагы кемдер ярдәм итте һезгә бу оешманы, бу күргәзмәне әзерләгәндә? Бұл күргәзмәне оештырганда безнең үзебезнең уже общественный организациялар ярдәмдашты, һәм дә Пресня районының хакимияте, чөнки Пресня районының хакимиятендә безнең якташыбыз әлеге вакытта эшләп йөри урынбасары булып, управаның урынбасары булып, безнең якташыбыз эшләп йөри. Чөнки шуның өчен дә Атайсалын онытмаган, без үзебезнең якташларыбызның Атайсалларын онытмаган өчен төрле саралар үткәрәбез. Әлеге вакытта Мәскәүдә госслужащийлар клубы безнең әлеге вакытта эшләп йөри. Киләсәктә без яшьләр советын барлыкка килеп, медиктар советын барлыкка килеп, безнең үзебезнең тулы хокуклы вәкиллегебезнең эргәһендә безнең якташларны төрле направлениялардан дип әйтәм, берләштереп эште алып барырга дигән безнең планнарыбыз бик бар, зур. Мәскәү башкортларын күз уңында тотканда иң тәүдә һеҙҙең йәштәр менән әүҙем эшләүегеҙ иҫкә килеп төшә, шул уҡ студенттар менән. Шулай бит. Бына белеүемсә, әлеге вакытта Башҡортостандан тағы ла бер ылау әҙерләнә, студенттарға алып барырға, күстәнәстәр әҙерләнә. Маршрутын беҙҙең телевизор ҡараусыларға бәлки әйтеп китерһегеҙ, ҡайҙа күрергә мөмкин ылауҙы, ҡайҙа
Мәскәүдә укыган студентларыбызга күстәнәс сыгарып ебәрергә мөмкин. Әйе, безнең ылаубыз икенче фазаһына күчте дип әйтергә була. Теге үткән азнала без Учалынан башлап ебәрдебез үзебезнең студентларыбызга ылавын еп, Учалы, Белорет, Аскар, Сәрмән, Иньяр, Өфü, Кушнаренкова, Дүртөйле, Сакмагушкага кирип сыктык, Нефтекамскага кирип сыктык и Агыйделдән еп бөтен Мәскәүгә апарып уже килеп сыга нисәһе 21-ләре безнең якташларыбызга, безнең студентларыбызга, Мәскәүдә укыган студентларыбызга бөтен Мәскәү буйлап үзләренең посылкаларын тараттык инде. Илтәгә безнең Башкортстаныбызның көньяк райондары буйлап ул ылау үтеп китәсәк. Үзенең ылау безнең стартын Сибайда башлай. Таңгы 8-дән 9 яртыга тикелем ата-әсәләрдән ылаулы посылкаларын көтәбез. Соңыннан безнең машинабыз Баймакка күсә. Баймакта күпмеләр вакыт торып посылкалар егас. Юлдыбайга бара. Юлдыбайдан Зилаерга, Зилаердан Исәнгулга, Исәнгулдан Моракка, Морактан Күмертауга, Күмертаудан Милеүз, Ишембай, Салават, Стәрлетамак, Толбазыга барып йоклайда. Соңыннан М5 трасса буенча сыгып китеп, Туймазы и Октябрьскаларынан еп безнең студентларыбызга посылкаларын апарып yetkерәсәкбез. Килеп сыккан хәлдә безнең уйлавыбызча 27-28 машинабыз безнең Мәскәүдә буласак, и Мәскәүдә без 6 точка буйлап алып барып тапшырсак без туган яктарынан ебәрелгән күстәнәчләрне дип әйтергә була. Туган яктан ебәрелгән бөтен елыны үзләренең балалары ситтә укып йөргәндә үзенең туган яктарын онытмаганнар өчен. Һәм кемдер ишеткән, кемдернең теләге бар, ошо маршрутка сыгып күстәнәстә. Ошо маршрутка сыгып күстәнәчләрне биреп ярыга була. Безнең маршрутларыбызның точкаларыбыз интернет селтәрендә урнаштырылган. Студентлар үзләре беләләр бугай. Студентлар үзләре белә, но ориентир районның администрация өлкәһендә. То есть ярак китергәрәкме районның администрация өлкәһендә определенный вакытта машинабыз торып бөтен ебәрелсәк, бөтен посылкаларны кабул итәсәктәр. Күстәнәсләр алау дигәндән ул әлбәттә гуманитар алауды озатып ебәрү турында ла шунда ук параллельләр килә. Беләм, Мәскәү башкортлары махсус хәрби операция югырдәренә лә ярдәм итә. Ул гуманитар алау булганмы, башкаһы булганмы, ләкин тәүсиратта Башкортстан халкын Мәскәүдә госпитальдә дәваланган яугирләргә барган тугандары, уларга кайда тукталырга дигән мәсьәлә хәзер хәл ителде. Яга һалындымы барыһыла? Яга һалынган, әлеге вакытта безнең тулы хокуклы вәкиллектең үзендә урнашкан номерной фонд бүленелгән. Безнең яугирләребез Мәскәүдә лечение үткән вакытта үзенең тугандары безнең тулы хокуклы вәкиллектең бинаһында үзләре туктап китә алалар. Оның өчен безнең яугирләр хаксылар яугирләр хаклау буенча фонды аша заявка ибәрергә була. Заявка ибәреп өлгермәгән хәлдә лә урынында килеп, заявка ибәреп урнашырга була урындар буш вакытта. Тагын ниндидер яңалыктар көтеләме бу яһәттән? Бу яһәттән мин иртәгә безнең җәмәгать оешмаларының җитәкчеләре, безнең тулы хокуклы вәкиллектең сотрудниклары күмәкләп Мәскәүдәге булган Вишневский госпиталендә һәм Бурденко госпиталендә безнең якташларыбызга барып, күрешеп, һорауларын язып алып, күстәнәчләр апарып китергә дигән ният менән иртәгә сара әзерләп йөриләр. Яңгызларын калдырмайсыз. Яңгызларын без калдырмаска тырышабыз. Кирәк булган һорауларына җавап биреп, әлеге вакытта без төрле госпитальдән бәйләнештә торабыз. Безнең якташларыбызның интересларын барлыкка китерелсен дип әйтәм микән? Студентлар да әлбәттә был эшләргә. Был эшләргә студентлар. Ирекмәндәр кирәк бит инде. Был эшләргә асын әйткәндә студентларга без ялып иттек. 23 елда дип әйтәм. Безнең студентларыбызның инициативаһы буенча Мәскәүдә ярмарка вакансия дип кадровый центр турында һөйдәем уже. Мәскәүдә ярмарка үтеп китте. Йыелган аксага безнең студентларыбыз яңа китаптар сатып алып Петровскийда булган Шаймуратов генерал исемендәге мәктәпкә яңа Россия китапларын апарып тапшырдылар. То есть ул сарат уже безнең студентларыбыз ситтә калмай, һәр вакыт ярдәмдашырга торалар. Һәм дә былтыр гына безнең студентларыбыз ярдәмендә
квадрокоптерларга акча йыйып, но квадрокоптерларга йыйып үтеп өлгермәделәр, икенче яугирләргә ярдәм итеп күчереп куйдылар инде. Улай булгас, вакансиялар ярминкәһе турында ла һөйләгән яки башка проектларга Улай турында? булгас, вакансиялар ярминкәһе турында һөйләйм. Әлеге вакытта безнең тулы хокуклы вәкиллек исендә центр кадровой стажировки молодежи барлыкка китерә. И без тиздән тиздән бер-ике ай эсендә безнең ситтә укып йөргән студентларыбызга ситтә укып йөргән студентларыбызга Башкортстанда практика стажировкага кайта торган юлларын асырбыз дип уйлайбыз. Шуның өчен безнең центр барлыкка килә, һәм дә без центрда эшен җибәрү менән әлеге вакытта мәшгульбез. Әлегә баягы максат бер, атайсалды онытмагандар. Әле тагыла да, сын әйткәндә, тагыла бер максат менән безнең атайсалыбызды онытмагандар, безнең туган төягебезне, туган республикабызны бер касанда онытмагандар. Үз туган ягым һөю менән яратып, һизеп, чөнки ситтә йөргән хәлдә лә үз туган ягың икенчеләй һизелә. Мин үзем генә бүген килеп төшкәндә лә туган яктың һаваһы ла икенчеләй һизелә. Шуның шулай дип әйтәм, безнең ситтә йөргәндә ныграк һизәһең и ныграк кадер итә башлайһың үзеңнең туган төягыңды. Рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә. Инде башкалала Мәскәүдә тап һезгә карап, Мәскәү башкортларына карап, башкорт халкы турында фикер йөритәләр. Зур рәхмәт сезгә шундый әдәм эшмәкәрлегегезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Башкортстан Республикаһының Россия президенты янындагы тулы хокуклы вәкиле урынбасары Ишат Рәхмәтуллин булды. Студиябызда сезгә уның белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.